Саламатсыз muhterem тамашачыларыбыз, siz Татарлар тапшыруын карыйсыз. Һәр көн сайын диярлек без сезгә милләт тормышында булган мөһим вакыйгаларны, милләттәшләребезнең яшәешен яктыртып барабыз. Бүген безнең программада тамашачыларның соравын истә тотып, Суслонгерга юл тотабыз. Benim etimden bunda bu 41 yılını avuldaşlar bilen жылы silidiriye, es silidiriye. Бик авырлык айнлар рамында. Бик күп кешеләр үлгәннәр. 5 гасырлык тарихы булган Татар Тимәш авылы. Чувашстаннан безнең репортаж. Bu авыл бик элекке заманнан бирле үзенең җирләре белән аерылып торган. Монда безнең җирләребез бик тә уңышлы. Милли уеннар, авиашоу, тәпәриш. Башкортстаннан җирле хәбәрчеләребез. Борын-борыннан ата-бабаларыбыздан калган матур гадәт буенча ат чабышында беренче булып килгән егеткә югары сыйфатлы ияр бүләк иткәннәр. Березовск шәһәрендә 30-нчы Сабан туй. Без бәхетле, чөнки күгебез якты, илебездә тынычлык. Сугыш афатын инде ишетеп кенә беләбез. Тик ата-бабаларыбызның шушы бәхетле тормыш өчен түккән көчләре, биргән гомерләрен онытырга хакыбыз юк. Онытмыйбыз да. 22 июнь Бөек Ватан сугышы башланган көн. Бүген без күп тамашачыларыбызның соравын күздә тотып, тапшыруыбызның 9 майда чыккан видео язмаларны кабатлап күрсәтә башлыйбыз. Суслонгер, кайда ул? Анда нәрсә булган? Ни өчен әле һаман да Суслонгер диюгә күпләрнең күзендә яшь? Сүз Ләйсәнә Садретдиновага. Без сугыш афатын күрмәгән, кадерләребезне утка озатмаган, эш пишмаклы хатлар алмаган, күңелебездә хатирәләрдән кан сарыкмаган. Тик без хәтерләр. Әтнә районы Шәкәнәш авылында 80 яшьлек ак әби яши. Ул да сугышта катнашмаган. Тик күп еллар сер булып калган хатирәләр шаһиты булып үзгәләнгән. Менә мин бу телевизор каршымнан китмим инде. Телевизор нәрсә сөйли? Әтиләрне әйтмиләрме? Истабарлар әтиләрне тапмаганма. Алар хәбәрсез югалганнар исемлегендә. Әни дә, әби дә инде Суслонгер дип алдызлар инде алар. Шунлар Суслонгер дип алганга күрә, мин дә шул йөрәгемә сеңгән инде шул Суслонгер. Хатирәләр бит авыр йөк сыман. Тыңлаганда да иңне баса диләр. Хак сүз. Нәрсәләр беләсез барсын да сөйләгез. Әтиләр бары Суслонгердә гына булган. Моннан киткәч шунда гына булган алар. Суслонгердан шунда кайсын иләргә алып киткәннәр инде аларны. Кайсы шәһәрләрдә аларын белмибез инде. Шуннан инде Бу хатлар шуннан язылган. Бу әтекиемнең хатлары. Бу хатлар шуннан килгән хатлар Суслонгердан. Надия әби Сабирҗанова озак итеп сөйләде. Башта югалган әтисе, аннан килен булып төшкәч кайнанасы әбисе күргәннәрен. Анда бер сүз: Суслонгер афаты. Әтиләрен яткан җирләрен күрсәм, Аллаһ Тәгалә мине күрсәт шуны дип сорадым инде. Менә Аллаһ Тәгалә шуңа күрә бирдем долларын миңа. Малаемны шунда хезмәт итәргә җибәреп күрсәтте бит. Әйе, Надия әби гомере буе ишетеп яшәгән Суслонгер җирләренә барып, әрвахларга дугаларын җиткереп кайта. Motor yazlar gitti, sandıqlar qaytdı, seyirçiklar kildi sayraşıb, kişilərinin ətiləri qaytdı, nek qaytmadım benim ətkəyim. Менә алар безне юлга кузгаткан хатлар. Безне генә түгел билгеле, инде күптән, хәтта тарихка күп өстәмәләр керткән хатлар. Дәһшәтле Бөек Ватан сугышы еллары. Монда сугыш булмаган, шартлаулар да ишетелмәгән, әмма безнең кадерлеләребез башларын салган. Без Марый иленең Суслонгер бистәсендә. Bu yerlik bizning yoqlarda bek yomon at chiqqan deb aytdik. Ishilgan vaqtda bunda bizning so'g'ishga azlangan soldatlarimizni osh tutib, ovlardan davolamayınca Şimdi salkın orunlarda tutup alar avurup ölgenler büyükler. Büyükler avur ölgenler. Benim etimden bunda bu 41 yılını avuldaşlar bilen büyük öpsüyle müdürüye etken vaktinde gördük indi biz. Suslayınca kurayda tağını soğuş bilen teknikleri. O insan soğuk kayıttı. 42 yılını yaralanıp Leningrad frontunda bulup, Ladog'ga kunin 2 taqir kishib, lemtashi bo'lib,
Жылы силидрие, ну, әс силидрие. Бик ауырлық айнылар амында. Бик көп кісілер өлгәннәр. Нәрсә ул Суслонгер? Бөек Ватан сугышы башлангач, 1941 елның июлендә тылдан еракта, хәзерге Мария Республикасындагы Суслонгердан 10 чакрым урман эчендә урнашкан лагерь. Сугышка киткән булсалар, шушыннан тау сәламәт булып, алар никадәр бодырлыклар эшләгән булырлар иде. Алар менә шунда Сурхада бикрал менчә мәрхүм булалар. Менә бу никадәрле бер аяныч, шундый безнең өчен бер тарихта бер безнең караңгы бер битебез дип әйтик инде. Biz 2015 елның апрелендә беренче мәртәбә килдек. Оршәтне хәрби комиссариатының хәрби комиссары Алмаз Пархановның идеясы булды инде бу. Аның күршесендә безнең Бинур әби яшәгән иде. Аның ире монда Суслонгерда үлеп кала. Монда безгә сөйләүләре буенча ике төрле группа була. Безнең әнинең туган тиешлесен Хаким бабай монда җибәрәләр. Аңа килгәч шинель кидертәләр монда. Шуннан мин мондан кайткачтан Аласада ул вакытта бер бабай исән сауы. Сразу кайтканда аның янына бардым. Ул әйтә, анда килгәч тә шинель биргән кешеләр бик бәхетле иделәр. Аларны сразу сугышка җибәрделәр әзерләп. Безне пленниклар шикелле тоттылар. Андагы хикмәтне сөйләп бетерлек түгел дип сөйләде ул бабай. Мин мәкалә яздым. Суслонгер бәгәрдә ул дип яздым мин аны. Аннан соң аны республиканың күп газетлары басты. Шуннан мин белгәннәремне яздым. Мин ул дәрәҗәдә кайтаваз булыр дип уйламаган идем. Ул газета басылып чыккач, Әйтнәтан район җирлегендә генә танала. Безгә берәм кешеләр килә башлады, җылап килеп. Суслонгер 1943 елның ноябренә кадәр эшләгән дип әйтелә. Тик бу каршылыклы. Шахитлар бар. Тылдан еракта хәзерге Суслонгердан 10 километр урман эчендә урнашкан бу лагерьнең вазифасы рус телле булмаган халыкны, татарлар, башкорт, чуашларны рус теленә өйрәтү һәм курсантлардан сугышка пулеметчиклар, артиллеристлар, танкка каршы ата торган мылтыклылар взводы командирлары әзерләү була. Бу өйрәнүләрне 10 меңнәрчә солдат үтә. Хәзер без Суслонгер бистәсеннән нәкъ менә 8 чакрым ераклыкта нәкъ менә шушы хәрбиләрне әзерләгән лагерь җирендә басып торабыз. Менә бу поезд юлы, ул Суслонгердан шушы лагерьне тоташтыручы юл. Бу бик тар гына поезд юлы. Элек аннан кукушка дип аталган поезд йөри торган булган. Ни өчен кукушка? Чөнки ул күккә тавышын чыгара торган булган. Әлеге юл көмеш күлгә кадәр бара. Россия Федерациясы оборона министрлыгының үзәк архивы күрсәткечләре буенча, сугыш елларында бу станциядә 31-нче, 46-нчы запас һәм 47-нче өйрәнү укчы дивизияләре, тагын 102-105-нче гаубица артиллерия бригадалары урнаша. Мы находимся на территории военного лесхоза, на территории озера Серебряного, где с 41 по 46 год был учебный лагерь. Не лагерь военнопленных, как говорят, а учебный лагерь, где готовили, то есть на фронт. Но условия были очень тяжелые, это мы знаем из писем, которые писали отсюда своим родным. И как мы знаем, что родные приезжали сюда с котомками, это вот все только из писем. Вот. Но есть очевидцы из Верхнего Услона, Петров Вениамин, который, он тоже рассказал, но он был в 43-м, то есть после приезда Ворошилова. Әтнә таңы газетасы журналисты Сүрия Мингатина язмасыннан. Социаль шелтәрләрдәге күп чыганакларда сырның халык комиссары Ворошилов килеп, тәртипсезлекләр раслангач гаеплеләр җәзалана. Лагерь эшләүдән туктый. Әмінә Арча районының Наласа авылында гомер итүче 90 яшын тутыручы Газиз Абый Сабиров 1943 елның ноябрендә 6 авылдашым белән бергә барып төштек Суслонгерга. 6 ай буе сугышларга өйрәттеләр. Мылтык тотып басуга йөрдек. Андагы халыкның җафа чиккәнен, ашка интеккәнен сөйләп бетерә торган түгел. Ашарга 12 кешене бергә утырталар иде. Өстәлдә калай тәлинкәләр. Хәзер андыйлар юк инде. Бүген дә бу урыннарда әле эзләнү эшләре алып барыла. Һәм бүген хәтта менә без дә таптык шул җирдә.
учебный лагерь возник в 41-м, началась война 22 июня, а на этом месте был военный полигон. И здесь оставались где-то штук 15 разрушенных землянок. Ну и вот командование приняло решение здесь организовать учебный лагерь. И в сентябре забросили сюда новобранцев. Но так как осень 41-го была очень холодная, территория не была подготовлена, то начался, конечно, и тиф, и лихорадка. Были очень многие, говорят, из узбеков, из Узбекистана. А они приехали в халатах. Так что условия были тяжелые. Территория около 8 квадратных километров. То есть находились новобранцев от 30 до 100 тысяч. Но они менялись постоянно. Кто-то находился 2 недели, кто-то находился полгода. Вот. Через этот лагерь прошли известные люди, которых мы только знаем, вот как известный кинорежиссер Станислав Ростоцкий. Он был здесь в октябре 1942 году, вначале был здесь, а потом был в Сурке. Жизнь в этих лагерях была ужасающей. Я вот когда вспоминаю войну, так мне, несмотря на все остальное, фронт кажется просто домом, не домом отдыха, естественно, но замечательным местом. А эти места мне кажутся ужасными. В землянке, в которой должно было жить 100 человек, жило 300. Стекол, конечно, в землянках не было, мороз был до 20 градусов. Значит, количество вшей я не могу перечислить. Есть не давали вообще ничего. Ә бит бу лагерда солдатлардан кала эшкә килгәннәр дә булган. Ни кызганыч, алар турында мәгълүматлар әз. Бик күп еллар сер булып сакланган тавышсыз гына, вакытсыз сүнгән язмышлар. Но мы смотрим по документам, что все-таки в этом лагере был еще маленький такой, как НКВДшный, то есть готовили в тыл врага диверсантов. А сейчас вот есть книжка Валентина Зобова «Сквозь ад», что здесь был еще и потом фильтрационный лагерь. Шул 2015 елны беренче мәртәбә монда барып кайтканнан соң без Арча муниципаль районының исполнительный комитеты буенча чыгардык постановление, һәм инде шул постановление белән без Арчаның педагогик клиятының студентларын беркетеп куйдык. Ел саен менә шул үзебезнең студентларыбыз белән монда киләбез. Иң мөһиме, без ничә мәртәбә генә килсәк тә, без беркайчан дин әһелләрен калдырмыйбыз. Ике районыбызга исәпләп караганда 28 меңнән артык безнең бабайларыбыз, әбиләребез сугыш кырына чыгып китеп, менә инде хәзер 74нче елда без каршы алабыз биек җиңүнең һәм инде менә шул якты тормышыбызның дип әйтәсем килә. Шул 28 меңнән күп бабайларыбыз сугышка менә шушы Суслонгер аша киткәннәр. Монда инде аның күбесе менә шушы Суслонгерда төрле сәбәпләрдән авыртулар, ачлык аркасында инде ул илебезнең самый авыр вакытлар аркасында күп бабайыз монда исемсез дә югалган. Суслонгер Алла берсә киләчәктә онытылмас һәм ул онытылырга тиешлеген биек җиңү көне алдыннан ел саен шулай итеп яшьләрнең килүе ул инде эшнең дәвамы дип атала. Бу зиратка урман ишендәге чокырга күмелгән мәетләр соңрак күчереп җирләнә. 1950 еллардан башлап монда кеше күммиләр инде. Бу ябык зират. Мы, молодое поколение, помним. Вечная память погибшим. Спасибо за победу. Ватаны саклау һәрбернең бурычы. Кем ватаны саклап үлде, Коръән Кәримдә дә бар, Библиядә дә бар, алар шаһидлар. Шаһидлар алар. Урыннары җәннәттә булсын, без дага кылып инде рухларына шат дагада булачакбыз Алла берсе. Ләйсәнә Сыдырдинова, Татарлар, Мари-Эл Республикасы, Суслонгер, Әтнә районы. Безнең иҗат төркеме Суслонгер темасын дәвам итәргә булды. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, әгәр сезнең якыннарыгыз арасында Суслонгер сүзе белән бәйле хатирәләр бар икән, языгыз, шылтыратыгыз. Безнең адрес Казан шәһәре Шамил Усманов урамы 9-нчы йорт, Яңа гасыр, Татарлар редакциясе. Дәвам итәбез. Татар авыллары элек-электән динле, мәгърифәтле һәм затлы. Безнең борынгыдан килгән горыф-гадәтләребездә нәкъ менә салаларда саклана. Чуашстан Республикасы Батыр районы Татар Тимәше авылы белән танышуыбызны дәвам итик. Ул 5 гасырга якын тарихы булган һәм тирә-юньгә үзенең тыюлыгы белән дан тота. Сөйләр, күрсәтер гамәлләре байтак. Барысы хакында да Ләйсәнә Хаҗиева сөйләр.
Авылга керүгә 100 еллык агач каршы ала. Татар Тимәше дигән исеме каян барлыкка килгән? Авылның аксакалы Тәлгать ага Шакуров белән Соланның урамнарын бергәләп урадык. Может быть, берәр канда булса килгән, булырга булдырган шундый ничегәнде зыялы кеше, анарга тимәскә булгандыр. Бу бөтенләй ачыкланмаган. Россия хөкүмәте вакытында ревизия ясалган бөтен татар авылларына бит инде шул протоколында анда 5 авыл безнең районнан язылганнар. Шунда безнең авыл бар. Татар Тимәшенең тарихын әле иренәсе дә иренәсе ди Тәлгать ага. Киләчәктә китап итеп чыгарасы иде ди. Зиратта сакланып калган борынгы ташлар, кул язмалар, нинди кызыклы ачышлар, фактларны саклый икән, әлегә бу сер булып кала. Мотор, чиста, тезек, ялт иткән татар авыллары. Татар Тимәшендә мәсәлән кыйлар күп. Иләргә су кертелгән булса да, һәрбер йорт каршында диярлек кые бар. Татар Тимәшендә кызганыч мәктәп ябылган. Балалар күрше авылга йөреп укый. Сала халкы терлекчелек белән көн күрә. Кешеннән килгәнчә авылның милли йөзен саклый. Мәдәният йортын төзекләндерү эшләре бара. Әле күптән түгел Татар Тимәше һәйкәлле дә булды. Авылыбыз гөрләп тора. Мин үзем яңа Чабаксарда торам. Менә постоянно кайтып, барсында күрешеп торам. Кайтучылар күп хәзер, кайтып безнең клубта уйнаучылар күп, кайтасылар килеп тора. Татарча өйрәнеп китәләр. Менә җәй буе торалар. Электән бәйлиләр, бик каты матур башлар бәйлиләр, аннарсын түгәрәкләр бәйлиләр, намазлыклар бәйлиләр, шигәләр, безнең күрше Дәрья пагына нинди матур мендәр тышлар, алъяпкычлар чиккән, минем әле үземдә дә бар, менә чиккән әйберләр. Эшсез тормый халык безнең. Борынгы мәчетнең кайчан төзелүе дә тарих тузаны белән капланган. Якынча 1900 еллар диләр. 20 елына аның манарасын кисәләр. Яны аның урынына манара кискәннән соң безнең авыл халкы кисмәгән барады. Ят кешеләр, ят авыллар килеп кисәләр. Шуны кискәннән соң аны мәчет урынына мәктәп булып куллана башлыйлар. Безнең мәчеткә ул шулай чиста мәчет булып калган. Борынгы мишләрен саклап калган мәчет, тарих сулышын тоясың биредә. Мәктәп чорыннан географик карталары эленеп тора. Кабат мәчет булып торгызыр өчен күп тырышлык куйганнар. Әлхәмдүлилләх, 5 вакыт намаз укыла бу мәчетебездә. Кешеләр мәчеткә җомгага йөри. Татар Тимәше авылы үзенең тыюлыгы белән дә дан тота. Биредә элекләрне Сура елгасы аккан һәм шунлыктан ул Сура елгасы буендагы тыюлык дип атала һәм Чувашстанда бердән-бер. Кызыл китабында урын алган җәнлекләр, үсемлекләр, кышлар бар биредә. Ә беренче серкәләр колониясе 1642 елда ук теркәлгән. Сөрелмәгән җирләр, техника кыра алмаган табигать пишмагы, үзенең уникаль флора һәм фаунасын, даланың генофондын саклап калган урын. Участокта 261 үсемлек үсә, шуларның 20-се кызыл китапка кертелгән Чувашиянекенә, берсе Россия кызыл китабына кертелгән. Мин Назыма бу вакытта серкәләрне күрергә буламы? Бу вакытта бик сирәк күрергә була. Көн эстетергәнлек белән алар бик көндез күренмиләр. Алар иртә белән обычно ашарга чыгалар. И кояш батырына тоже тукланырга чыгалар. Үземне белгәннән бирле шушы урын мине тартты. Серкәләр тормышын күзәтеп үстем ди Назым Рәхмәтуллин. Аннан соң яңгыр вакытында кашалармаларның шундый кылыкларында кызыклы сыйфатлар бармы? Яңгыр вакытында инде алар тиреләрен юешләтергә куркалар. Алар бердән бер юлдан гына йөриләр. Аларның һәр вакыт. Бездә инде 8 гаилә, серкәләр барлыгы инде 34 байбак санадык. Аларның һәрберсенең йорты, һәрбер склонда үзенең семейный норы, инде гаилә ялары. Табигатьтә сирәк очрый торган кошлар, бөҗәкләр дә теркәлгән. Шунлыктан мәктәп укучылары һәм төрле галимнәр дә биредә еш кунак. Лейсен Хаҗиева, татарлар, Татар Тимәше авылы, Батыр районы, Чувашстан. Березовск шәһәрендә халкының 30% Татарстан һәм Башкортстан республикаларыннан килгән татарлар. Нәкъ менә алар Бөек Ватан сугышыннан соң Уралга бәхет эзләп килүчеләр. Завод, фабрикаларда авыр хезмәттә тир түгеп гомер итүчеләр.
Ничек кенә булмасын, милләттәшләребез Урал җирлегендә төпләнеп калганнар, үз мөхитен булдырганнар, 30 ел элек берләшеп тарихта беренче тапкыр Сабан туй үткәргәннәр. Бүген милли бәйрәмебез ничек үткәрелә? Бу хакта җирле хәбәрчеләребез сөйләр. Уралда Екатеринбургтан 12 чакрым ераклыкта урнашкан Березовск шәһәре бар. Ул үз вакытында шахтерлар үзәге булган. Монда төрле милләт халкы хезмәт юлыннан килгән. Иң мөһиме, Сабан туйны белмәгән кеше юк. Чөнки 30 ел дәвамында үткәрелә торган милли бәйрәмебез инде күптәннән шәһәр күләмендә уздырылучы зур чарага үрелгән. Стадионга без кирдек, шул стадионда җирдә сына иде. Көн салкын. По-моему, даже корда яуып китте. Кеше әз, белмәйләр Сабан туй. Бүтән җирдә объявление элеп куйдык, но кеше бик белеп бетермәйдер ул вакытта. Татарлар барын белмәйдер. Күп еллар дәвамында авыр җир асты эшләре өлкән буын хәтерендә калган. Әйрләрнең исән кайтуларын көтеп уздырган йокысыз төннәре хакында әйтәсе дә юк. Авырлыкларны җиңә алган ханымнар тормышның кадерен белә. Һәрбер туган таңга, бәйрәмгә сөенеп яшиләр. Менә гомер үтте инде, эш баланы урнаштырдым, Аллага шөкер, бик бәхетлемен. Менә мәчеткә йөрибез, шушы сахига. Намаз укып йөрибез инде. Мәчет ачылганнан башлап бергәбез инде, Аллага шөкер. Тантана күркәм чыгышлардан башланып китте. Аны бәйрәмчә бизәлгән ат узата барды. Сөлгеләр бәйләнгән кылга белән Курай ансамбле ветераннары, татар коллективлары, мөхтәрәм кунаклар, иганәчеләр һәм узган елларда көрәш буенча чемпионнар атлады. Сабан туй әләме күтәрелде. Бәйрәмне шәһәр башлыгы Евгений Песов һәм татар башкорт җәмгыяте рәисе Фрида Насретдинова ачып җибәрделәр. Объявляется открытым! Минем янда җыелган кешеләр, алар барысы да безнең милләт фанатлары, безнең милләтебезгә, телебезгә, мәдәниятебезгә, сәнгатебезгә тугры һәм гашыйк булган кешеләр дип әйтәм. Һәммәбезгә дә Аллаһ Тәгалә ныклы тынычлык, сәламәтлек бирсен. Күк көзе һәр вакыт аяз булсын. Нык булайык, бердәм булайык. Без бергәбез, бердәмлектә көч. Шунсы куанычлы, бу көнне табигатьтә бәйрәм итте, яңгыр яумады. Өлкәннәр, балалар да ямьле кояшка сөенеп, уеннарда катнашты, күңел ачты. Милли ризыкларыбызны тәкъдим итүче татар ишегаллары һәр вакыттагыча халыкны сыйлады. Билгеле инде, көрәш иң күп халыкны җыючы булды. Сабан туенда катнашучылар җитезлек, көч, тизлек буенча көч сынаша. Капчык киеп йөгерү, бүрәнә өстендә капчык белән сугышудан тыш, аларга бассейнда балык тотарга да тәкъдим ителде. Бу елгы юбилей Сабан туй мизгелләре озакка сакланыр. Ләйсән Асадретдинова, Әлфия Габдушева, татарлар, Свердлов өлкәсе. Башкортстанда Сабан туй бәйрәмнәре дәвам итә. Чиратта Шишмә районының Тәпәриш авылы. Тарихи мәгълүматлар буенча ул уңышлы сәүдәгәрлек белән дан тоткан авыл. Сабан туйлары да зурдан оештырыла. Авылда туып үскән эшкуарлар ярдәмендә бәйрәм тантанасы быел 11нче тапкыр үткәрелгән. Җыелган халык игътибарына традицион милли уеннар белән бер рәттән авиашоу да тәкъдим ителгән. Бәйрәм программасында күңел ачу һәм бүләкләр алудан тыш, бушлай милли ризыклар авыз итү мөмкинлеге дә булган. Милләттәшләребезнең йөзе кашы саналган бәйрәмнең уеннарында үз хәбәрчебез Миләүшә Латыйпова да катнашты. Тарихи язмалардан калган мәгълүматлар буенча Шишмә районының Тәпәриш авылы 17нче гасырда ук искә алына. Ул чорда биредә 2000гә якын кеше яшәгән. Һөнәрчеләр төбәге саналган Тәпәриш базарлы авыл буларак та киң танылу алган. Кайчандыр монда 12 кибет һәм лавка булган. Шишмә районы легендар милләттәшләребезне биргән төбәк. Биредә Мустай Кәрим, Фәридә Кудашева туып үскән. Тәпәриш авылында исә эшкуарлык өлкәсендә зур уңышлар казанучылар саны шактый. Авылда яшәүче һәм туган ягын сагынып кайтучы бизнесменнар ел сайын авылдашларына, туганнарына, дусларына зур бүләк ясарга тырыша. Җырлы-моңлы, уен-көлкеле, бушка булган тәмтемле Сабан туй оештыра. Башкортстанда күп милләтле халык яшәй. Шушы халыкларны Сабан туй берләштерә. Тәпәриш Сабан туе авылның күркәм традициясенә әйләнгән. Быел ул 11нче тапкыр үткәрелә. Тантанага күрше районнардан да киләләр. Сабан туй мәйданчыкларын хәтта шактый киңәйтергә дә туры килгән. Оештыручылар исә милләттәшләребезнең яраткан бәйрәмен үткәрер өчен барлык йолаларны җиренә җиткереп үтәргә тырыша.
Бурын-бурыннан ата-бабаларыбыздан калган матур гадәт буенча ат чабышында беренче булып килгән егеткә югары сыйфатлы ияр бүләк иткәннәр. Ә иң кадерле бүләк, әлбәттә, сөеклесе чиккән хулиялык булган. Күркәм бәйрәмгә килүче өлкән буын кунаклары үзләренең истәлекләре белән бүлешергә ашыкты. Безнең яшьлек чакта безне бик дәртле, бик матур була торган иде. Һәр кайсыбыз да уйнап, биеп, туйгынча, арыгынча, йөгылгәнчә уйный торган идек. Районнан да күбрәк кеше җыелган монда. Районда алай ук шул хәле кеше җыелмый, авылда ни хәтле кеше җыелган. Менә 90 яшькә кирдем, хәзер рәхәтләнеп Сабантуйда йөрим, Аллага шөкер. Мәйданның һәр почмагында төрледән-төрле бәйгеләр шәмлеләрне үзенә тартып торды. Тәэсирле авиашоу да беркемне битараф калдырмады. Сабантуй ул күңел ачу чарасы гына түгел, киләчәк буынның татар халкының гырыф-гадәтенә карата күңелендә хәтер сандыгында калачак кызыксыну һәм милләткә булган ихтирам көчен уятуда. Мин Сабантуйга килдем. Нәнәйменә күп тәтәй алып келде. Бер килдән дә телем кәм түгел. Көчлеләр, байлар, ягымлылар. Кәм күрәрсек уны кәм күңел. Бәйрәмне төп оештыручыларның берсе Тәпәриш авылында яшәүче Дамир Идиятуллин. Туган җиренә тугрылык саклаган фермер күмәк хуҗалык таралгач авыл басуларын эшкәртә, терлекчелек белән шөгыльләнә башлый. Бүген аның хуҗалыгында 12 кеше эш белән тәэмин ителгән. Фермер җитештергән продукцияне республика районнарында һәм Уфада сатып алалар. Милләтпәрвәр эшкуар фикеренчә, Сабантуйны оештыруның төп максаты матди чыгымнарга артык игътибар итмичә, халыкка шатлыклы мизгелләр бүләк итү. Сатучыларга да әйтеп куйган сүзләр бар. Әгәр дә кеше килгән икән, акчасы җитмәсә, түли алмаса, бирегез. Җитмәгән хакын үзебез түләрбез. Көтеп алган мизгелләр бүләкләү өлеше. Быел Тәпәриш Сабантуй батыры исемен Фәрвәз Хәлиуллин яулады. Былтыргы Сабантуйда Тәпәриштә беренче урын алдым, быел да беренче урын алдым. Рәхмәт зур итеп. Милли бәйрәмне оештыруга матди ярдәмен чыгышы белән Тәпәриштән әлеге вакытта Уфада яшәүче эшкуарлар да күрсәтә. Башкортстанны электрон товарлар белән тәэмин итүче Ильяс Гаймалов фикеренчә, әлеге чара бердәмлек хисен көчәйтә. Шулай кешеләр бергә килеп, бердәмләшеп, очрашып яшәсә, монда классташлар килеп очраша. Шул безнең өчен бик приятно. Һава торышы төрле сыйфатка керүгә карамастан, Тәпәриш Сабантуй кунаклары таралырга ашыкмады. Хатирәләр сандыгына янә бер елга якты истәлекләр туплады. Чишмә районыннан Миләүшә Латыйпова, Татарлар. Бүгенге сезнең белән сау булашабыз. Бөтен дөньяга сибелеп яшәүче милләттәшләребез турында иң кызыклы видеоязмалар бары тик татарлар тапшыруында. Безнең белән булыгыз. Сау булыгыз.